Мөдәррис, чөнки беренчедән ул бер кайда да кемгәдер буйсынып эшләмәде. Ул бик зур нәрсә. Чөнки кайдадыр кемгәдер буйсынып эшләсәң, барыбер аның сүзен тыңламыйча булмый. Ә мөдәрриснең мөдәрриснең җитәкчесе дә, аның ярдәмчесе дә ул үзе иде. Ул бер караганда бик ялгыз иде. Чөнки әйткәнемчә бер кайда эшләмәгәч, икенче караганда ул шул хәтле кешеләр белән очрашканда рәхәтләнеп, теләп аралаша иде кеше белән. Аның иреге үз-үзенә ышанычында, минемчә. Ул үз-үзенә бик нык ышана иде. Һәм ни өчен без аны хөрмәт итә идек? Чөнки ул үзенә үзенә ышанган булу аркасында безне дә, башкаларны да ышандыра ала иде. Әгәр дә син үз-үзеңә ышанып сөйләмәсәң, син кешене ышандыра алмыйсың. Мөдәррис Әгъләмовның иреклеге аның шигырьләрендә.